Елның истәлекле датасы. 2 февральдә Совет армиясының Сталинград сугышында җиңүенә 80 ел тулды. Сталинград янындагы бәрелешләр 200 көн дәвам итә. Төрле мәгълүматлар буенча монда 2 миллионнан артык солдат, 2000 танк һәм самолет катнашуы билгеле. Һәр урам, йорт өчен метрлап көрәш бара. Шәһәрнең вокзал бинасы гына 13 тапкыр кулдан кулга күчкән. 1943 елның 2 февралендә дошман гаскәрләре тармар ителә. 80 ел узган ул вакыйгаларны бүгенгедәй хәтерләүче ветераннар арабызда бар әле. Апас районы Үтәмеш авылында яшәүче Хәйретдин Сәләховка быел 99 яшь тулачак. Сугыш белән бәйле хатирәләрен яңартырга яратмаса да, безнең төшерү төркеме белән күрешергә ризалашты. Хәйретдин абый, исәнмесез? Исәнмесез. Бәйрәм белән сезне. Сезнең кебек ил сакчысын котлау минем өчен бик зур шатлык һәм бик зур дәрәҗә. Сезгә бары тик сәламәтлек теләп калабыз. Бу чәчәкләрне алыгыз. Әле сезне бүген яшь булган егет кызлары да котларга килгән. Мәктәп балалары өчен бу тарихи көн. Календардагы кебек үк. Хәйретдин бабайдан бер туктаусыз сорашып торырлар иде. Ветеран сугыш турында сөйләргә яратмый. Әмма аның яшьләргә әйтер сүзе бар. Илгә зурлыклы булырга, ватаныбыз өчен көрәшергә. Ул үзе дә ватанны яратып гомер итә. Хәйретдин Салаховны 42-нең җәендә 18 яшендә армиягә алалар. Огысай мотор гына вакыйгашлы кан. Исән сау кайт инде ул сугышта җиңел түгел инде дип озатып калдылар инде алар. Азык дигән мәсьәлә колхоз. Бераз ан биреп әни инде шулардан иге пешереп котомкага салган хәтерле. Владимирда эш ай дигәндә Хәйретдин Салахов минометчы һөнәрен үзләштереп, дөнья тарихындагы иң кан кыйгыч сугышларның берсе Сталинградка эләгә. Безне җибәрделәр Пополнениягә, үлгән кешеләр урынына. Аннан аталар монда снаряд төшә дигәндә аталар пульләрсез гына солдатның авырлыклары күп. Әле җитмәгән, азык җитмәгән вакытларда, бөтенләй китермәгән вакытларда була. Зәмхәрир сугы үзәккә үтте ди ул. Дошманны чигенергә мәҗбүр итеп 20 метр алга китсәләр дә яңа окоп казыйсы. Анда беренче чиратта минометны яшерә идек ди каһарман. 41-42 елларда бик каты салкын булды, 40 градуслар. Минометны яшерергә кирәк, үзеңне дә яшерергә кирәк. Аның өчен җир казырга кирәк. Җир Сталинградта безнең тирәдә генә шулай булганмы? Ташлык казырга кыен кәйлеләр булы. Соң салкын вакытта җир казу эшләре бик кыен була торган иде. Үлемне дә күрә, үлемнән аздан кала. Сталинградта снаряд кыйпылчыгы башын ярып керә. Госпитальгә салалар. Аннары Курск дугасы иң көчле сугышлар барган җиргә эләгә. Тагын яралана, бу юлы кулы. Килобрә кистеләр сөякне. Шуннан соң төзәлде. Хаман җамалмый. Төзәлергә иреп бермәй бу сөяк. Чаптыра, итү алмый. Тире каплый алмый. Курскидан Хәйретдин Салахов туган авылы Үтәмешкә кайта. Үлемнән курыкмадым, туганнарны күрмичә чит җирдә ятып калырмын дип борчылдым ди ул. Туган як сагындыра, инде әниләр сагындыра. Сирәк кенә хатта язадыр. Хатта язадыр инде исән сау кайтырга язса иде инде бик күрәсем килә сезне. Маратны торып кайтып күреп үлсәм дә ярар иде дип әйткән чакларым булды. Кайткач мәктәптә, кибеттә, социаль бүлектә эшли, өйләнә, хатыны Нәгыймә ханым белән 74 ел гомер кичергәннәр. Бүген Хәйретдин Салахов 3 баласы, 6 оныгы, 8 оныкчыгы кадәрендә яши. Кеше оныгына 26 яшь. Фәнис Салахов бабасына охшаган, янгын сүндерүче булып эшли. Аның гадәтләрен, ниләрен өйрәнгән, шул таләнчәнлеге алган әйберне урынына куй, югалтмаска, нимәскә, бидән кешегә табырга булсын дип. Аны әйтмешли, каян белдең дисәң, үзем өйрәндем дисең, өйрәткәннәрне шулай аңлата иде. Сөйләшеп туктагач, Хәйретдин бабай җиңел сулап куйды кебек. Әллә арып китте, әллә күңелен эшкәрде. Ул бүген үзен бәхетле кеше дип саный һәм илгә, көнгә имин еллар теләп гомер итә. Алия Хәйретдинова, Алмаз Зиятдинов, Адымнар.